Халық әдәбияттан шетләшсә, ул үзенең бик күп әйберен югалта. Чөнки әдәбиятта халыкның акылы да сакланган, тупланган, кулгалиләрдән алып, хәтта аңа хәтле булган халык иҗатыннан алып, бүгенге көндә хәтле акылы, хисе, фикере, нәфрәте, мәхәббәте, уйланулары, шикләнүләре, ышанычлары, өметләре барысы да безнең 1000 еллык әдәбиятыбызда. Шуның өчен кайда гына яшәсәк тә, Мәскәү, Казанмы, кичкенә генә бер авылмы, әллә чит илләрдә еракта ниндидер бер 15, 20, 30 семья, гаилә яши торган бер оешмамы, барыбыз да менә шушы әйберне истә тотып, әдәбиятыбызга якынлашып, әдәбиятыбызны үз итеп яшәргә безгә өйрәнергә кирәк бүгенге көндә бигрәк тә. Чөнки үзегез күрәсез, бөтен җирдә глобальләшү бара. Бөтен чикләрне җимерәләр, ваталар, укмаштырырга тырышалар, ассимиляциягә юл бирәләр. Бу очракта безгә һичшиксез үзебезне саклап калу мәсьәләсен кайгыртырга кирәк. Төп тотпасы бу мәсьәләдә әлбәттә безнең 1000 еллык һәм акыллы, һәм зирәк, һәм гыйбрәтле, һәм тирән, һәм хисле татар әдәбияты, әдәбиятның башында һәрвакыт шигырь. Үгіт сатуны яратмыйм. Ләкин килә сатасы, язмышымны уйлап ничек үгіт сатмый ятасы. Кунакчыл һәм юмарт татар, тузды туздырып йөрмә. Дуслар җайын җайлый, ыштансыз кала күрмә. Тотналыкта да чама бел, саран дип телгә кермә. Ләкин өч биек нәрсәңне үлсәң үл, ләкин бирмә. Бүгенгеңне, иртәгәңне, үткәннәрең мирасын. Бирмә хәтта пәйгамбәрләр яны сорасын. Ләкин сорамасалар да, теләмиме, бир балаңа, онығыңа изге туган телеңне. Бир урамда йөргән чакта, татар телендә макта. Орышмыйча торып булмый, орышканда бир хәтта. Татарча сөйләп аш пешер, һәм ипи истелемләп, кухня теле кадерлерәк парламентлар теленнән. Бабаңның татар булуы синең казаныш түгел. Аныкларның татар булып яшәве кирәк бүген. Ничек татар булыргамы? Түбәтәй киеп кенә, мөмкин микән? Булып булмый әбибә биеп кенә, эшчән һәм булдыклы татар. Килеп җитте сәгате, тешеңне кысып булса да, үзгәрт кайбер гадәтең, милләттәшеңнән көнләшмә. Көнләш башка халыктан, төпченеп бел, ни өчен ул алга киткән халыкка барыбыз да бу начар дип әйтә күрсәтә белә. Үзең начарны яхшы эшчән кулларың белән. Ышанма, бөтен нәрсәдә барып чыгар дип уңай, сакланганны саклармын дип әйткән бит никтер Ходай. Ярдәмчел бул, һәр кешегә торма милләтен сорап. Күпләр синнән дә шуны сорарга гына тора. Сорасалар, әйт, уялма, беркемнән дә курыкма. Безне ярып карадылар, бик күп тапкыр кырыкка. Кыскасы татар, яшибез. Заман күзенә карап, кичәгеңне, бүгенгеңне, иртәгәшеңне ярат.
Мен соңғы елларда күпләрегез беләдер, ишетәдер, музыкаль театр белән бик нык бәйләнештә яши. Музыкаль театр белән, Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры белән бергә эшлим. Без Леонид Любовский белән опера театры өчен Иса Йосиф балетын яздык. Резидә Ахиярова белән Шагыйрь мәхәббәт дигән опера яздык. Резидә Ахиярова белән Алтын Урда дигән балет яздык. Эльмир Низамов дигән композитор белән Алтын Казан дигән мюзикл яздык. Шул композитор белән Кара Булат дигән опера яздык. Алар барысы да бүгенге көндә күпмедер дәрәҗәдә гамәлдә. Менә 26 сентябрьдә һәм 27 сентябрьдә Резидә Ахиярова белән язган тагын бер зур һәм шактый катлаулы, катмарлы әсәребезнең премьера булачак. Ул Сөембикә дигән опера. Сөембикә ханбикәнең кем икәнен беләсез? Ул гаҗәеп дәрәҗәдә катлаулы шәхес. Ул яшәгән чор татар халкының йөрәге аша киткән чор. Андагы һәрбер сүз, һәрбер гыйбарә, һәрбер хәрәкәт шактый катлаулы. Әмма ләкин безнең хөкүмәтебез, республикабыз, Рөстәм Нургалиевич Миннеханов президентыбыз, һәм Шәймиев, һәм башка кешеләр бу идеяны нык хуплап алдылар һәм бу әсәргә чыгарга ярдәм итәләр. 26-27 сентябрь 18 ел бу операның премьерасы була. Мин хәзер сезгә шул операдан Сөембикәнең 2 ариясын укып күрсәтәм. Кызганыч ки, Ринат Мөхәммәдиев кебек мин бии дә белмим, җырлый да белмим. Данил Салихов кебек җырлый, җавап да биреп булмый. Равил Фәйзуллин кебек хискә бирелеп, үз-үзендә омтылып музыкадан бераз мин тырышам шулай итеп. Роберт Миннуллин бу бер 200-дән артык җыр авторыдыр дип уйлыйм мин аның җырын бөтен кеше җырлый. Мин сезгә шуның өчен арияны сөйләп кенә күрсәтәм. Сөембикәнең беренче ариясы. Күк капусы, нигә ачылмыйсың? Ник сузмыйсың ярдәм кулыңны? Ник Ходаем авыр сәгатемдә күрсәтмисең туры юлыңны? Тагын торам юллар чатында мин. Сайлый алмыйм берсен, аптырыйм. Кара төндә юлны күреп булмый. Ә көндезен йолдыз яктыртмый. Күк капусы, нигә ачылмыйсың? Нигә берәр киңәш бирмисең? Кылыч балта айкап җилә-җилә, ил өстенә кабат афәт килә. Утлы сөю күкрәгемне телә, йөрәгемнең ихтыярын бүлә. Әллә исән калам, әллә үләм, әллә үрти язмыш, әллә көлә. Ник хәлемне минем күрмисең? Ник хәлемне минем күрмисең дип җырлый иң авыр минутында операның баш өлешендә Сөембикә. Сөембикәнең соңгы ариясы. Бу Касым шәһәрендә бара, ул бит шунда үлә. Ул тәрәзә янына килә, анда бит манара бар, шул манара янының тәрәзәсе янына килә. Күк капусы, иксез, шиксез гөмбәз. Миңа ачылмадың никтер син, бәхеткә дип туган дала кызын, тәхет биреп азат чиктирдең. Азатлык, синең матурлыкка ашкынмаган йөрәк сирәктер. Бер ак болыт була алсаң иде, я күгәрчен булу кирәктер. Күк капусы ачыл, минем йөрәк ак кыш булып сиңа ашкына. Бер яшисе килә рәхәтләнеп,
бәрілгенше яшын ташына деген сұмдар. Ренат Софиевич деген менің бір шиырны оқуны, ең деген шиырны оқуны сұрады. Бұл шиыр менің ең көп тәржіме етілген шиыр, түрлі тілдерге, түрлі тілдерге. Заманасында әлі Масхадов Чечняның президенті болған шағында, аның инаугурациясында мен аны стадионда оқыдым. Занда барған еді индустриядар Шакиров білен. Мен аны оқыдым да стадион пропустым. Қазір шол шиырын ұяттан білсем, оқиын. Еңке. Үске үсмәсін әлі дейіп, баш бұтағымны кессем, мен бит ян яққа өсем. Ян яққа кетмәсін дейіп, бұтақларымны кессем, мен қойылыққа өсем. Қойылыққа өсмәсін дейіп, ябалдашымны кессем, мен тамыр яққа өсем. Бәғіріне шабыйымшы дейіп, қазық тамырыма түссем, қабірін үстінде өсем. Мен оқыған шағында стадион өз халқы тұрында деп ойлады. Бұл татар халқы тұрында. Шығыр етіп, мұнда келерге жиынға мен бір мақсус шығыр яздым. Достар, сізге бұл шығырның есімі Мәскеу татарлары деп аталады. Қазір соны оқиым да, міне мен аны мұнда бастырып дейді. Кімге ілеге шул соңа тараташамыз. Мәскеу татарлары. Біздің Қазан вокзалынан башлана Мәскеу қаласы. Мұның шулай екенлігін біле әр татар баласы. Перронға аяқ бастың ма? Әлі Қазан, әлі Мәскеу. Біздікілер. Неге әлі рахатланып сөйлешмеске? Я Нижғардан, я Пензадан, яки Қасым ханлығынан келген сөздер ялт-йылт ете. Güya қылыш шыққан қыннан. Керек болсалар, исе, тілі, шенши, тише, тырны. Әуізлері әр жімләді сығылмалы кеге жырлы. Қазаннан, я Уфадан, я Ырымбур яқларынан инген сөздер тіліміздің негізлерін сақлап тұра. Шылашабыз емшақ қына, чатнаттырып чылашабыз. Цикылдатып, цылашсақ да, бір тіл болып тұташамыз, бір сөздер, ғибаралар, бір мақаллар көңілді, бигірек матур сөйлешеміз, әйбірсін гармон тілінде. Татарның құны Қазанда, Қазанның юлы Мәскеуге. Неге әлі бізге мұнда татар болып ешемеске? Біз Түмен, Әштірханмы, Перімнан, Самараданмы? Қазір Мәскеу татарлары. Көтереміз ватанданын, көтереміз татарданын. Güzel.
Давай. Подожди. Позволь. Галя. Вот это дело столько много-то. Hürmetli tuğanlar, biz rahmetli bizga yetkazgan. Mana shu ishga hazırlanan vaqtda 2-3 oydan da ko'prakdir. Biz endi Ozod Supanovich bilan kunda bo'lmasa, kunda 2 taqir kelishib, shu bayramni uyushtiruv masalasida bir ko'pgina so'zlar olib bordik. Ozod Supanovich, biz sizga ulug' rahmatlibiz. Har yilni siz bizni shular motor etib chaqirib qo'noq etasiz. Har vaqtda o'zingizning qizlari bilan birida o'tirgan qizlarga shu majlisga kimning ishi kirgan baribizga biz shu delegatsiya ismidan Yozuvchilar birligi ismidan rahmatimizni bildiramiz. Yozuvchilar birligi raisi turib, Yozuvchilar birligi turida 2 kalima so'z aytmadi degan so'rovlar bo'lganmiz. Biz pek baxtli. Biz narsa bilan baxtli. Biz o'zimizning Mintimir Sharipovich bilan baxtli. Bunga Rustam Nurg'aliyev bilan baxtli. Ne uchun? Mana men pek ko'p joylarda yurgan to'g'ri keladi. Elektrika soyuzlar respublikalarga chiqargan to'g'ri keladi. Yozuvchilar uyushmalari bilan uchrashishga to'g'ri keladi. Maskovnigina olsak da andagi hollarni ko'ribda biz pek ko'p ibrat olamiz, ulug' vaqtda ulardan o'rnak olamiz. Ammo lekin